Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesi topşuların qoraysiz жаңылықлар шығарылышы белән студияда мен Римма Абзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Татар халкында шибейләрне көзен саныйлар дигән әйтем бар. Районыбызның авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре дә ел дәвамында башкарылган эшләрне нәтиҗә ясадылар. Авыл хуҗалыгы алдынгыларын тәбрикләү тантанасында әлеге тармакта эшләүчеләргә рәхмәт сүзләре яңгырады, дан җырланды. Бәйрәмнән Фәридә Гайнетдинова репортажы. Зыйфа Басыров исемендәге район мәдәният йортында узган тантаналы чарага авыл хуҗалыгының төрле тармакларында хезмәт куючы, югары хезмәт күрсәткечләренә ирешкән егет-кызлар алдынгылары җыелды. Тантанада тармакның хезмәт ветераннары, авыл җирлекләре башлыклары, оешма предприятие җитәкчеләре һәм аграр көллият укучылары да катнашты. Район башлыгы Рамил Муллин авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә рәхмәтен һәм тәбрикләвен җиткерде. Җирлегебез имин булсын. Безнең өчен, аның өчен безгә бергә күмәкләшеп хезмәт кылырга кирәк. Бергә җирлегебезне яратырга кирәк, ватаныбызны яратырга кирәк. Шушы алып барган сәясәтне хуплап, аңа ярдәм итеп эшне алып барырга кирәк. Шуңа күрә эшләрегездә уңышлар телисем килә, бәрәкәт телисем килә. Аллаһ Тәгалә үз рәхмәтеннән калдырмыйча, җирлегебез тагын да матур итеп үсеп, уңышларыбызга куанып, матур итеп җирлегебездә яшәргә насыйп булсын. Район башлыгы бер төркем алдыңларга авыл хуҗалыгы өлкәсендә нәтиҗәле хезмәтләре, авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне уңаеннан район башлыгының мактау грамоталарын тапшырды. Татарстан Республикасы буенча Россельхозцентр федераль дәүләт бюджет учреждениесе филиалы җитәкчесе урынбасары Рафис Хабибуллин Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының тәбрикләүләрен җиткерде һәм алдыңгыларга министрлыкның мактау грамоталарын тапшырды. Тәбрикләүчеләр арасында Шаллы икмәге сәүдә йорты генераль директоры Эдуард Сөләйманов, Август компаниясының Бәйсез дәүләтләр берлеге илләре буенча бүлек җитәкчесе Айдар Галәүтдинов та бар иде. Айдар Галәүтдинов район башлыгына 20 миллион сумлык сертификат тапшырды. Бәйрәмдә катнашучы барлык авыл хуҗалыгы работникларын чын күңелдән тәбрик итәм. Аларга эшләрендә зур уңышлар, ветераннарга саулык, сәламәтлек, семья бәхетләре теләп калам. Төрлечә булды, ватылу да булды, күпчелек әйбәт җиңел үтте быел. Техникалар бар, ватылмау, запчасти испытты. Күпле күләмдә ашлык суктырып алдыгыз сез. Быел үзегез хәтерегездәме? Исегездәме? 37,900 суктырды бит. Әйтергә кирәк, узган ел белән чагыштырганда без 500 тоннага артыграк икмәк җыеп алдык. Бүгенге икмәкнең будай, арпа һәм арыш культуралар игәбез икмәк өчен. Гектар вереме 37-дән артып китте. Урып җыю эшләрен үз вакытында тәгәрләп чыктык. Bütün kısırlarını şuşu beyran bilen tebrikliyim. İnsanlık, sağlık, selametlik, uzun ömür. Алдыңғылар слетына келдім, 25 ел хезмәт куям. Bir орында şu сыйыр сауда, 50 сыйыр сауам. Хезмәтебез авыр булса да эшлибез инде. Хезмәт хакларын вакытында биреп баралар. Хезмәт ветераны Россия агросәнәгать комплексының мактаулы хезмәткәре Ильяс Зуннуров та районыбыз авыл хуҗалыгында уңай үзгәрешләрне билгеләп үтте. Бәйрәм тантанасы район сәнгать осталарының чыгышлары белән үрелеп барды. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Райондашларыбыз ярминкәләрне көтеп ала. Бу арада ярминкәләр атна сайын оештырыла, шулай да сатып алучылар кимеми. Узган атнадагы ярминкә авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көненә атап оештырылган иде. Ярминкә район мәдәният йорты каршындагы мәйданда узды. Ул терлек һәм кыш ите, балык сату нукталарының күп булуы белән аерылып торды. Кыш һәм терлек ите 2 дистәгә якын нуктада сатылды. Берничә урында урнашкан балык сату нукталары янында да балык яратучылар күпләп җыелды. Тоегилде олында мрамор ит җитештерү белән шөгыльләнүче Калимуллина фермер хуҗалыгы продукциясендә халык чират торып алды. Август Мөслим җәмгыяте ярминкәдә арпа, борчак, бодай һәм солы белән сату итте. 2 машинага төяп алып килгән ашлык ярмалар бик тиз арада сатылып бетте. Габидуллина гаилә фермасы Фаиза авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы авыл җирлекләре һәм мәктәпләр алып килгән төрле сөт продукциясында бик күпләр яратып алдылар. Кәбестә, суган кайнатмалар да үз итүчеләрен тапты. Bugün yarmikəyə çıxdım, siyinə, günlər motor, illərimiz bay, müsimimiz motor, gündən gün motoraya, üsə zuraya, xalıqlar qənəğət, Allah'a şükür, itlər aldım, maylar aldım, sütlər aldım, çöprək şöpraklar aldım, Allah'a şükür, rəhmət, isen sağ bulğuz, selamet bulğuz. Yarmırkılık керек әлбәттә, авыл хуҗалыгы ярмарка натуральный продукт үзебездә, сиенәбез, суы шәп, ите шәп, бәрәңгесе үзебезнеке, бөтен әйбер үзебезнеке.
Соға көре рахаттанып жүрміз ярмаркаға. Рахмат. Ешіруға керек, ешірақ керек, как раз заготовка уақытлары. Продукция ұшлы бей әйбәт, ұйыштыралар. Шынды итім әйбәт, бәйәлерді қибат түгіл. Міне ит алдым әлі әйбәт иттіріп. Жоққан бетіншік шықмайса енді менің үй құрындағына. Шынды көңілі, музыка ойнап тұра. Рахмет енді ұйыштырған кішілерге. Жолан сайын ұйыштырып тұрсындар. Қорттар үшін бекерек әйбәт. Халық қанағат кебі көріне енді міне өзі біз өстірген қозларыбызна. Оларның іш башларын алып келдік. Халық беке яратып ала. Ауыл қожалығы продукциясы бүгінгі күнде ең өткілікті товарларға кіре бетінде. Шуңа, Аллаға шүкір, погодасы да матур болып, құяштар шықты міне. Ярмеңкелер шулай өтіп тұрсын, алған кішіге, сатқан кішіге де көңілі болып тұрсын шул. Ярмеңкенің ұйыштыруынан бек қанағат, бек көп продукция келген, бек көп киім салымдар. Әр уақыт келеміз, олабыз. Міне жетіштірген қожалар өзлерінің продукцияларын алып шыққандар. Бек қанағат. Өзіңіз не сәйір алдыңызсың бүгін? Өзім міне ішбашларын алдым, вареньелар алдым. Әне білән түштік ярмеңкеге өзіміздің продукцияларын сатырға кішілер бек нық яратып алалар, олы бітіре білерлер, қар вақыт сатып бітіреп қайтамыз. Мұнда ярмеңкелерде еш қатынашасыз мысың? Әйе, қар шақырғанға келеге тырысабыз енді. Ярмеңке мейданында орнашқан промышленность товарлары, киім салым, түрлі жемеш һәм ит ризыклары сатушылар янында да райондашларыбыз үзләренә яраклы товарларны тапты. Ярмеңке дәвамында мәйданда җыр моң тынмады. Районыбыз үз эшчәннәре һич ялыкмыйча райондашларыбызга яраткан җырларын бүләк иттеләр. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Муслим телевизия. Терроризм, экстремизм турында еш ишетергә туры килә. Телевизор экраннарыннан террорлык актлары турында сөйләгәндә тыныч, имин тормышта яшибез дип сөенеп куясың. Тик сакланганны саклармы дигән халык әйтеме даими уяулык турында кисәтә. Террорчылыкка каршы комиссия утырышында да сүз шул хакта барды. 2019 елның 11 ай эчендә районда террорчылык актлары, экстремизм фактлары һәм динара конфликтлар теркәлмәгән. Иминлекне тәэмин итү максатында имамнар белән очрашулар оештырылган. Исламның традицион булмаган формаларын кабул иткән затларны ачыклау буенча кисәтү эше алып барылган. Россия Ичке эшләр министрлыгының Муслим районы буенча җитәкчесе урынбасары Айрат Вахитов шул хакта сөйләде. Проведены встречи с имамами мечетей, расположенных на территории обслуживания. Проведена профилактическая работа по выявлению лиц, принявших нетрадиционные формы ислама, а также недопущение вовлечения прихожан мечетей в деятельность запрещенных организаций. В целях проведения мероприятий по выявлению, предупреждению и устранению угроз безопасности сотрудниками отдела Мадрасси по Мусульманскому району проведен профилактический обход всех населенных пунктов в районе всех пустующих дома. Әмәкәй һәм Варашбаш авыл җирлекләрендә эш барышы турында авыл башлыклары үзләре баян итте. Халыкны агарту, тәрбияләү юнәлешендә эшләүче җирле мәгълүмат чараларында да терроризмны кисәтү юнәлешендә башкарылган эшләр барланды. Варашбаш авылында 2 авыл, Варашбаш, Иске Вараш авыллары керә. 245 хуҗалыкта 658 кеше исәпләнә. Җирлек территориясендә 99% татарлар, 1% башка милләт кешеләре үзара дус һәм тату яши. Милләт ара конфликтлар булганы юк. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Демидов белем бирү учреждениеларында деструктив күренешләрне кисәтү буенча хисап тотты. Бу өлкәдә эш юнәлештә тормышка ашырыла диде ул. Диагностика, коррекция һәм кисәтү. Диагностика юнәлешендә үз эшенә түбәндәге эшләрне ала. Материаллар җыю, тәрбия һәм белем бирүнең беренче бурычларын ачыклау, шәхси карталарын тудыру. Коррекция юнәлешендә үз эшенә түбәндәге чараларны ала. Стресска каршы көрәш адымнары, деструктив тәртибне кисәтү, яшүсмерләр тормышында агрессия күренеше. Миграция хезмәтенең Муслим районы бүлеге җитәкчесе Роза Маракина миграция исәбенә куелган чит ил гражданнарының һәм гражданлыгы булмаган килеш яшәүчеләрнең кимүен билгеләп үтте. Безнең бүгенге көндә Муслим бездә миграционның чотка дип бастылар 163 кеше. Бу былтырла чагыштырган чагында инде кимрәк 20%-ка, чөнки безнең былтыр 206 кеше баскан чит ил кешеләре. Әгәр дә иностранный гражданин 1 ел эчендә 2 тапкыр адам протокол төзеләйкән аның карата, ул шулай ук үзе закрытие въезда салып, шулай ук менә бу җегетне без бу иностранный гражданины без инде кертмәскә мөмкинбез. Комиссия утырышында Федераль иминлек хезмәте идарәсенең Татарстан Республикасы бүлекчәсе хезмәткәре Рәсим Ахунов та катнашты. Ул деструктив төркемнәрнең көн кадагындагы проблемага әйләнүен билгеләп үтте. Россиядә 200 шундый төркем ачыкланган. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.
Мөслимле Татарстан Республикасы Дәүләт Советының 6-нчы чакырылыш депутаты Дәүләт төзелеше һәм җирле үзидарәләр комитеты рәисе Альберт Хабибуллин килде. Депутат гражданнарны кабул итте, милли проект кысаларында эшләүче гериатрия кабинетын карады. Альберт Галимжанович иңелек гражданнарны кабул итте. Райондашларыбыз депутатка сәламәтлек саклау, социаль яклау тораккамына хуҗалык өлкәләренә калган сораулар белән мөрәҗәгать иттеләр. Мөрәҗәгатьләрнең барысы да теркәлеп, депутатларны үз каравына алды. Альберт Хабибуллин шулай ук район үзәк хастаханәсендә булды. Биредә республикада эшләп килүче милли проектлар кысаларында ясалган гериатрия кабинеты белән танышты. Хастаханәнең баш табибы Рамил Мирзаханов кабинетның эшләү тәртибе белән таныштырды. 65-тен 65 плюс bizde 3300 тирәсе, 3300 тирәсе. Һәм менә без быел сентябрьдә 65 яшьтәгеләр өлкәнрәкләр программасы башланды. Безнең планга кергәне 847 кеше, безнең 500-дән артыгы үтәлгән. Һәм без 2нче елга инде 1770 тирәсе кеше шулай итеп алып килербез дип әйтәбез. Планлаштырып торабыз. Хастахананың акытлар залында узган очрашуда Альберт Хабибуллин район җәмәгатьчелеге белән аралашты, сорауларга җавап бирде. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Күптән түгел Русшуганда Русия гатасы музее ачылды. Шушы көннәрдә мәктәп базасында Мөслим 2019 фольклор, этнография һәм халык һөнәрләре беренче фәнни-гамәли конференциясе үтте. Чара Тастырның 100 еллыгына багышланган иде. Олы Шоқмақ Солоуыз Мухан әмәкей Тотшуран боланлы яңауысы Русшуган Тотбулер гимназия лицей оқушылары конференцияға нықлы әзірлік білә келгенләр иде. Морей, Крешин, Тоттар, Рус бәйрәмнәрен, үзенчәлекле ғөреф-гадәтләрен тасвирлаған шығышлар, театральләштірілген күренешләр күрсәтелде. Барлык катнашучылар да конкурс лауреатлары дип табылды һәм дипломнар белән бүләкләнде. Конференцияда катнашкан оқучыларның укытучылары рәхмәт хатларына лаек булды. Уважаемые учителя, уважаемые ученики, я очень искренне рада приветствовать вас на этой первой научной практической конференции Муслюмова «Этнография, фольклор и народные ремесла». Конференцияда катнашучыларны возрождение вокал инструменталь ансамбле чыгышы да дәртләндереп торды. Узган гасырның 80нче елларында башкарылган популяр җырларны башкаручыларга чарада катнашучылар үзләре дә кушылып җырлады. Кунаклар авыл ихатасы музеенда да булдылар. Экскурсияны мәктәп директоры Фирдәвис Фәрхетдинов үткәрде. Конференцияга тәкъдим ителгән иң яхшы эшләрне җыентык итеп бастыру алга таба күздә тотыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бушла юридик ярдәм күрсәтү көннәре үткәрү матур традициягә әйләнде. Шундый чараларның алдагысы укучылар өчен оештырылды. Балалар хокукый өлкәдәге белемнәрен сынадылар. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам итә. Бердәм Россия сияси партиясының Мөслим җирле бүлегенең кабул итү бүлмәсендә узган очрашуга гимназия, лицей һәм Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе укучылары килде. Балалар, сез бит инде хәзер мәктәптә укыйсыз, әйме? Үзегезнең праваларыгызны нык беләсез инде сез, әйме? Шулай бит. Мәктәпнең стенасына язып куелган, что вы имеете право, шулай бит. Право янында тагын нинди сүз бар әле үзе? Обязанности, конечно, праваларыгыз булгачтан сезгә шуның белән бергә үрелеп бара обязанностьларыгыз да шулай бит. Менә мин на это имею право, на другое имею право дип кычкырып йөрергә ярамый. Менә күңелдән сез үзегезнең күңелегезгә салып куярга тиеш инде. Укучылар үзләрен кызыксындырган сораулар белән район социаль яклау, опека һәм попечительләр бүлеге, суд приставлары хезмәте, полиция бүлеге җитәкчеләре һәм вәкилләренә юрист, адвокат Рамил Латыповка мөрәҗәгать иттеләр. Быел инде менә форматын әзрәк үзгәртебрәк тәкъдим итәргә булдык. Быел инде мәктәпләрдә иң актив булган балаларны чакырып, инде бу юнәлештә эшләргә уйлаган балаларны чакырып, үзебезнең районның хукук органнарында эшләгән җитәкчеләр белән күрештірәсе килде, якыннан аралаштырасы, һәм инде үзләренә кызыксындырган менә шушындый сорауларга җавап алырга дип ышанып калабыз. Бу көнне укучылар үз хукуклары турында гына түгел, бурычлары, алар бергә тиешле кагыйдәләр белән дә таныштылар. Башка сорауларга җаваплар алдылар. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мәгариф темасын дәвам итәбез. Районыбыз мәктәпләрендә пенсия грамоталыгы көне үтте. Чара өлкән сыйныф укучылары өчен оештырылды. Районның пенсия фонды җитәкчесе Фәридә Ганиева укучылар кызыксынган сорауларга җавап бирде. Мәктәпләрдә пенсия грамоталыгы көне акциясе старталды. Ул безнең республикада гына түгел, бөтен ил буенча үткәрелә. Пенсия фонды бүлеге лекторлары Мөслим гимназиясендә, политехник техникумында, лицей, Мөслим урта мәктәбе, Михайловка Боек мәктәбендә дәресләр үткәрде. 14 ноября 2019 года был объявлен
пенсионным фондом единым днем пенсионной грамотности для учащейся молодежи, на котором специалисты пенсионного фонда расскажут о системе пенсионного фонда, что это такое, понятие, что такое пенсия, как она выплачивается, как она назначается, кому положено, а кому не положено. Гимназияда узган очрашуда районның пенсия фонды жетекчесе Фәрида Ганиева өлкән сыйныф укучыларына пенсияләрнең нинди төрләре булуын аңлатты. Нәрсә ул пенсия балы, булачак пенсия күләменә нәрсә тәэсир итүе турында да мәгълүмат берде. Очень активно они спрашивают, и как это будет, а мы когда доживем до этого возраста, будет ли нам вообще пенсия, какой размер будет пенсии. Конечно, говорим, что официальная трудовая деятельность, которая будет осуществлена, и она будет, конечно, выплачена в виде пенсии. Моннан тыш лекторлар Россия пенсия фондының электрон хезмәтләре сайттагы гражданинның шәхси кабинеты турында да сөйләделәр. Россия пенсия системасының ничек оештырылуы һәм пенсияны ничек дөрес итеп формалаштыру башлау турындагы мәгълүматларны да укучылар бик кызыксынып тыңлады. Соңыннан барлык балаларга да барысы да булачак пенсия турында исемле методик әсбаплар тапшырылды. Әлеге белешмәләр укучыларга аңлаешлы формада пенсия системасы турында һәм киләчәктә лаеклы пенсия алу өчен нәрсә эшләргә кирәклеге турында сөйли. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Ин тату сыйныф. Шул исемдәге конкурс ел сайын оештырыла. Конкурста әтиәниләрнең мәктәп белән элемтәсе сыйныфның бердәмлеге билгеләнә. Бәйгенең берничә зонда узуында әйтергә кирәк. Дүшәмбе көнне Салавыз Мухан Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе лицей гимназия командалары көч сынашты. Командалар визиткаларын тәкъдим итте. Тату сыйныфның серләре турында сөйләде. Матур күренешләргә аерым урын бирелде. Педагоглар, укучылар һәм әтиәниләр бердәмлеген, нәтиҗәле эшчәнлекләрен күрсәтүче конкурска барлык мәктәпләр дә зур әзерлек белән килгәннәр иде. Аеруча гимназия командасы бәйгегә зурлап әзерләнгән. Аш-су, кул эшләреннән торган күргәзмәләр, укучыларның уңышын, өлгерешен күрсәткән баннерлар, мактау грамоталары, медальләрнең исәбе юк иде. Без тату сыйныф конкурсында бик теләп катнаштык, бик күп көч куйдык, җиңәргә тырыштык һәм җиңәрбез дип уйлыйбыз. Мөслим гимназиясының 7 Б класс комитеты белән, балалар белән, әтиәниләр, әби-бабайлар берлектә тату булып, дус булып әзерләндек. Республика конкурсының зона туры 11 гыйнвар көнне Мөслимдә узачак. Муниципаль турда исә барлыгы 17 мәктәп катнашты. Күбәк, Марыйбүләр, Татбүләр, Шакмак, Табын зоналарында узган бәйгеләрдә катнашучылар креатив булулары белән аерылып торды. Әйе, тәрбия мәсьәләсендә укытучыларның гына түгел, әтиәниләрнең дә роле зурдан. Шуңа әлеге проект бик тә әһәмиятле. Мәктәп белән әтиәниләр бердәмлегендә генә уңышка ирешеп була. Иң тату сыйныф конкурсы ул безнең республикада 5нче ел рәттән үткәрелә. Безнең районда бу конкурста актив катнаша. Һәр ел сайын 17 мәктәпнең дә әтиәнисе безнең матур чыгышлары белән безне сөендерә. Быел мәсәлән инде миңа аеруча аның юнәлеше безгә бик шады, чөнки быел инде безнең районда да рухи әхлакый ел белән бергә бу конкурсында төп максаты булып рухи әхлакый яктан әтиәннәр белән эшне күрсәтү иде. Әлеге конкурс һәр сыйныфның никадәр дуслыгын, иҗадилыгын ачып бирергә зур мөмкинлек булды. Командалар иң элек үзләренең эшчәнлеген күргәзмәләр аша яктырттылар. Визит карточкасы тәкъдим иттеләр. Алдан бирелгән темага проект эше якладылар. Һәрбер чыгыш үзенчәлекле, нык әзерлекле, иҗадилыгы белән игътибарны җәлеп итте. Командаларга төрле номинацияларда дипломнар һәм тәмле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимләр күренекле райондашлары белән горурланып, аларны зурлап яши. Күптән түгел 85 яшьлек юбилейын билгеләп үткән язучы Роза Хәбибуллинаның иҗат кичәсендә дә бу ачык чагалды. Кичәдән Әлфинур Нугманова репортажы. Роза Хәбибуллина 1934 елның 11 ноябрендә Әмәкәй авылында укытучылар гаиләсендә туа. Урта белем алганнан соң Алабуга дәүләт педагогия институтын тәмамлый. 3 елдан артык Мөслим урта мәктәбендә рус теле һәм әдәбияты укыта. Әдәбиятны яхшы белгән, дөнья әдәбияты һәм сәнгате белән таныш булган укытучының язучы булып китүе бер дә гаҗәп түгел. Мөгаллимәнең каләме мәктәп елларында ук чарлана анысы. Тәрбия темасына язылган мәкаләләре республика һәм район матбугатында басылып килә. Роза Хәбибуллинаның беренче күләмле әсәре «Яшьлегем серләре» повесты 2003 елда Казан утлары журналында дөнья күрде. Аның күп санлы повестлары, автобиографик новеллалары, Мулла килене исемле романы укучылар тарафыннан яратып кабул ителде. Автор актив тормыш белән яши, очрашуларда, күп санлы конкурсларда катнаша, җиңүләр яулый.
Язучылык һөнәре белән ул безне шаккаттырды. Biz аны укытучыгына әйтеп әле белә идек тә бит инде. Хәзер инде ул икенче яктан ачылды. Шундый китаплар чыгарды, язды. Ул искитмәле инде. Бөтенебезне җыеп, бөтенебезнең бала-чагаларын җыеп, галимнәр нәселенең җыенын үткәргәне бар. Менә хәзер дә ул хыяллана. Чөнки хәзер менә ул инде безнең шәҗәрәне дә ясатып алды. Biz аны бөтен яктан да хөрмәт итәбез. Язучы буларак та, туган буларак та. Ул шундый оптимист, бөтен яктан да аның янына килгәчтен без инде аның белән бик серләшәбез. Бик якын без аның белән шундый. Ул бөтен яктан да үзен менә безгә инде үрнәк итеп куйды. Һәр вакытта да ул менә безнең өчен, балалары өчен, туганнар өчен үрнәк булып яшәде. Һәм алдагы тормышта инде аңа бары тик ак бәхетләр генә телибез. Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, РСФСРның мәгариф отличнигы, Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби бүләк иясе, Татарстанның от казанган мәдәният хезмәткәре Роза Хәбибуллина бүген дә актив иҗатта. Ул бер үк вакытта нәсел шәҗәрәсен барлау юнәлешендә дә эзләнүләр алып бара. Минем әсәрләремдәге бөтен геройлар үземә бик танышлар. Аларның исәннәре дә бар, киткәннәре дә бар. Мин аларга шул кадәрле рәхмәтле. Мин һәр бер героемны туганым кебек күреп, якын күреп язам. Елмайып та, моңаеп та, кайберләренең зиратларына барып дуада кылып кайтам. Мин үземнең Муслимдә, авылда яшәвемә шул кадәрле сөенәм. Язучының 85 яшьлек юбилее уңаеннан үткән кичәдә район башлыгы Рамил Муллин ихлас теләкләрен җиткерде һәм котлау адресын тапшырды. Әгәр дә синең тамырың көчле икән, кәүсәң көчле икән, анда бүген аның кайрысы көчле икән, аның җимеше дә тәмле була. Аның җимеше дә баллы була, улы була, тирән мәгънәле һәм файдалы була. Менә Роша Кировнаның хезмәте дә ул бик файдалыдыр безнең өчен. Бик кирәкледер ул. Шуңа күрә мин инде менә бүген ихлас күңелдән аңа зур рәхмәтемне әйтәсем килә хезмәте өчен, шушы җирлек өчен. Шушы җирлеккә итәгать кылып, шушы җирлеккә тугры калып хезмәте өчен. Кайсына тармакны алсак та, укытучы буларак та, тормыш иптәше буларак та, китапханәдә эшләү буларак та, яхшы әни буларак та, һәм инде без белгән язучы буларак та. Бер-бер артлы сәхнәгә күтәрелгән әдипләр, хезмәттәшләре, күп санлы укучылары һәм туганнары Роза Хәбибуллина белән бәйле хатирәләрен яңартты. Чәчәк бәйләмнәренә төреп, җылы теләкләрен җиткерде. Чараны язучының әсәрләреннән өзекләр, район үзешчәннәренең чыгышлары тагын да бизәде. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Район мәдәният йортында РСФСРның һәм ТАССРның атказанган мәдәният хезмәткәре Халида Уразаева Спиридонованы искә алу кичәсе үтте. Хезмәттәшләре, балалары 40 елга якын мәдәниятны үстерүгә зур өлеш керткән белгеч, кабатланмас тавышлы җырчы турында истәлекләрен яңартты. Халида Уразаева башкаруындагы җырларны язмада Мөнирә Арсланова тыңлады. Юллама белән Муслим районына эшкә кайткан Халида Уразаева район мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе, мәдәният йорты директоры, район мәдәният бүлеге мөдире булып эшли. Музыка мәктәбе директоры Ария Овчинникова белән 100 кешелек академик хор оештыра. Башлап җырлаучысы Халида Уразаева булган хор үзешчән сәнгать коллективлары бәйгесендә җиңүче буларак 1973 елда Мәскәү Кремленең съездлар сараенда, 1977 елда Чехословакиянең 6 шәһәрендә, 55 шәһәрләрендә зур концертлар бирә. 40 елга якын мәдәният өлкәсендә эшләү дәврендә Халида Уразаева Спиридонова күп смотр конкурсларда лауреат, дипломант исемнәренә лаек була. Халык аңа Муслим сандугачы дип исем бирә. Шагыйрь Марсель Гыймаздинов һәм үзешчән композитор Зиннур Мөхәммәдинов аңа багышлап Халида исемле җыр яза. Кешелекле аралашуда гади ярдәмчел була Халида ханым. Халида Уразаева белән бер, аңа менә 80 яшь тула, миңа киләсе елда 80 яшь, исән булсак, Алла бирсә. Мин аның җырлавын бик ярата торган идем. Бик мотор җырлыйдыр, менә ишеттем дә, телефоннан әйттеләр дә, Халиданың юбилейын кәрәләр дип килдем. Тагы бер мәртәбә җырларын тыңларга дип.
Кичәдә Мөслим сандугачы турында бик күп җылы истәлекләр яңартылды. Чарага килүчеләр Халидә Уразаева башкаруындагы җырларны язмаларда тыңлады. Татарстан телевидениесе архивыннан якташыбыз турында өзекләр карады. Үзешчәннәр аның репертуарындагы җырларны башкарды. Мин Халидә апаны 76 елдан бирле беләм. Мин Халидә апага инде бик нык рәхмәтле, чөнки үземнең сәхнәгә беренче адымнарымны мин аның кул астында башладым. Халидә Әхмәтзыя кызы бик күп мөслимлеләргә сәнгатькә юл ачкан кеше. 1978 елда урта мәктәпне тәмамлаган 13 егет һәм кызны җитәкләп диярлек Казан мәдәният институтына укырга керергә алып барып, алар имтихан биргәндә аналарча борчылып тора ул. Шул яшьләр арасында үзенең кызы Лилия дә була. Истәлек кичәсенә Лилия Федоровна энесе Сирень белән кайткан иде. Алар Халидә Уразаева Спиридонова турында якты истәлекләр саклаучы мөслимлеләргә рәхмәтләрен җиткерде. Хөрмәтле авылдашлар, безнең якташлар, без чыннан да үзебезнең тумышыбыз мөслимгә булганга бик нык горурланабыз. Чөнки мөслим елдан-ел үсә, матурая, ул кичкенә Швейцариягә әйләнеп бара. Анда хакимият башлыгы җитәкчесе, аның роле зур һәм шунда шушы райцентрда яшәүче барлык халыкның роле зур. Без чын күңелдән сөенәбез. Кичәдә халкыбызның Гөлҗамал җыры белән район үзешчәннәре хорын Мәскәү сәхнәсенә күтәрүгә лаеклы өлеш керткән якташыбыз истәлеген район үзәгенең бер урамына аның исемен биреп мәңгеләштерү турында тәкъдимнәр дә яңгырады. Мөнирә Арсланова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Татмедианың 3 һәм оннан да күбрәк басмасына языл, һәм призлар уйнатуда катнаш. Квитанция копияләрен почтага җибәр, һәм телефоныңны күрсәтергә онытма. Укы һәм ут. Каждый день я просыпаюсь с мыслями о том, что могу сделать мир лучше. Пускай это не что-то масштабное. Возможно, этого даже никто не заметит. Но для кого-то это ощутимая помощь. И мне не нужно от них громких слов. Я все вижу в их глазах, в их улыбках. Это Антон, он фрилансер, официально нигде не трудоустроен. С тебя 100 рублей? И чтобы на пенсии он чувствовал себя спокойно и безопасно, ему надо всего лишь открыть брокерский счет с высокодоходными бинарными опционами для выхода на уровень пенсионного обеспечения равному стажу в 25 лет. Но гораздо проще зарегистрироваться как самозанятый и добиться того же в один клик. А остались вопросы? Приходи в фонд поддержки предпринимательства в Казань или к нашему представителю в каждом районе республики. С тебя 100 рублей. Ага, может, чек еще выпишешь? Уже выписал. Теперь честным быть просто. Пожарные извещатели крепятся с помощью саморезов, не требуют питания от электросети, а заряда батарейки хватает на долгий срок. В случае возникновения пожара датчики срабатывают моментально, издавая пронзительный звук. Эффект максимальный. 2019 год в России объявлен годом театра. Проект «Театральное Приволжье» реализуется при поддержке полномочного представителя президента России в ПФО Игоря Комарова. Видеоверсии спектаклей победителей регионального этапа представлены на сайте театральное-приволжье.рф. Проголосовать за лучшую театральную постановку можно в ноябре по бесплатному номеру 8 800 350 35 43.